Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм радио тыңлаучы дуслар, хөрмәтле безнең тапшыруларыбызны көтеп алучы хатын-кызларыбыз, сезнең өчен әзерләнүче безнең мөслимәләр тапшыруы үзенең ишекләрен киң итеп ачып җибәрә. Инде гадәттәгечә сезне мин Эльвира Мутавалова сәламлыйм һәм инде белүегезчә тапшыруыбыз туры эфирда бара. Туры эфирыбызда без һәр вакытта да кунак белән аралашабыз. Хәерле кичләр, ассаламу алейкум. Хөрмәтле безнең кунагыбыз Наилә ханым. Инде сезнең белән дә таныштырып узармын шушы мизгелләрдә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хөрмәтле хатын кызларыбыз, сезнең өчен әзерләнүче шушы тапшыруыбызның бүгенге кунагы ул бөтен дөньяда тынычлык илчесе. Мин әйтер идем, иң матур сүз бу тынычлык илчесе. Бит һәм шулай ук инде Рәсәйдә хатын-кызлар белән идарә итүче дип әйтик әле. Хатын-кызлар берлеге рәисе безнең Наилә ханым Җиһаншина. Ва алейкум ассалам. Хәерле кичләр, тагын бер кат без инде тапшыруыбызны бүген сезнең белән алып барырбыз. Хатын-кызларыбызга бик тә кызыклы булыр дип уйлыйм мин. Дөньяви гыйлем кирәкме безнең мөслимә хатын-кызларыбызга шушы темага? Әлбәттә, безгә үзләренең сорауларында җиткерә алырлар. Монысы алга таба безнең тапшыруыбызны тыңлаганнан соң, чөнки хәзергә әле безнең телефон аша алардан сорауларны кабул итү мөмкинлеге юк. Шулай да алга таба инде мин булыр дип саныйм. Һәм менә иң беренче соравымны сезгә юллыйм, Наилә ханым. Ихтыяҗ бармы менә мөслимәләр өчен дөньяви гыйлемдә, дөньяви гыйлем алуда? Әлбәттә, ихтыяҗ бар дип әйтә алам, чөнки бүгенге көндә без менә дөньяви уку йортлары белән эшли башладык һәм анда инде безнең яулыклы Аллаһ Раббыбызның кануннарын үтәп, хөрмәт итеп яшәүче кызларны бик күпләп күрергә туры килә. Һәм инде безнең Аллаһның рәхмәте белән Татарстан Җумһуриятенең Диния нәзарәтенең дә дәгъват бүлеге шул юнәлештә бик актив эшли. Чөнки безнең максат ул үзебезнең яшь буынны гыйлемле иттереп үстерү. Әлбәттә, дини гыйлем булырга тиеш, әмма ләкин адәм баласына үз тамагын тук итәр өчен, гаиләсен тәэмин итәр өчен аңа дөньяви гыйлем дә кирәк. Менә шушы дәгъватны дөрес алып бару һәм инде халыкка җиткерү, ул инде үзенең нәтиҗәсен күрсәтә һәм уку йортларында безгә бик күпләп үзебезнең яшьләребез, кызларыбыз, җегетләребез белән танышырга, очрашырга туры килә. Инде менә бу елны әле яшьләр белән бергә без ифтар мәҗлесе үткәрдек Рамазан аеннан соң, Рамазан ае вакытында, һәм инде шунда безнең Казан дәүләт медицина университетының ашханәсендә үтте ул мәҗлесебез. Инде мин бик күп яшьләребезне күрдем. Алар һәр берсе уку йортларында үзләренә гыйлем туплый. Һәм инде шунда дуслаша, аралаша алуларына да шатландым һәм аларның күплегенә сокландым. Аларның саны көннән-көн арта бара һәм менә миңа калса динебез исламның бу елдан-ел көннән-көн шул кадәр тизлек белән ничектер үсә баруында чагылдырып тора бит әле бит. Әлбәттә, безнең динебез ул иң мәрхәмәтле дин һәм дөрестән дә Аллаһ Раббыбыз ни кушканны үтәсәң, син һичшиксез бәхетле буласың бит. Менә шуны гына, менә берничә сүз белән генә кешегә, һәр бер кешегә җиткерергә кирәк. Һәм аны аңлаган, ишетә белгән кеше дөрестән дә шушы җан рәхәтлегенә, тормышының менә җайлап баруына ирешә. Һәм ул тормышында күп проблемаларны хәл итәргә мөмкинлекләр, көч табуына да ирешә ала. Һәм шуңа дөрестән дә бу фикер белән килешәсең һәм халкыбыз шуны көннән-көн аңлый баруына да менә куанабыз. Менә үз-үзеңне шәхес буларак ачу, шулай ук инде ниндидер яклап үзеңнең һөнәрең беләнме, ниндидер эшең беләнме башкаларга файдалы булу ихтыяҗы бар бит бездә. Ул инде безнең әбиләрдән килә, инде әниләребездән килә, шулай бит. Алар да бит менә хәтта безнең гыйлемсез булган әбкәйләр дә, мин монда инде элекке буын хатын-кызларны әйтәм, алар да бит үзләренең һөнәрләре белән ярдәм иткәннәр һәм ниндидер яхшылыклар эшләгәннәр кешеләргә. Шулай бит менә бүгенге көндә үзеңне шәхес буларак ачу, реализовать итү дип әйтиме, менә рус сүзен кулланыйк инде. Менә шундый мөмкинлек бармы мөселман хатын-кызлары өчен? Әлбәттә бар. Менә без һәр вакытта да сөйләргә яратабыз. Безгә инфраструктура кирәклеге хакында бит инде һәр бер җирдә кайгыртабыз. Инде безнең күп кенә кибетләребез ачылды, ашханәләребез ачылды.
Безнең Татарстан җирлегендә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән менә бүгенге көндә хәләл ризыклар белән кулланыр өчен әйтик индустриясы, аның производствосы барлыкка килде һәм бу мәсьәләдә безнең бернинди мохтаҗлыгыбыз юк. Инде шулай без бит инде хыялланабыз, үзебезнең балалар бакчасы булсын, үзебезнең мәктәпләр булсын. Чөнки мәктәпләрдә дә әхлак дәресләре кертү ул безнең өчен нур өстенә нур булыр иде. Ничек кенә булмасын, без өйдә әти-әниләр балаларыбызны бик тырышабыз. Хак юлдан баруын телибез, хак динне өйрәтәбез. Әмма ләкин иртә белән аларны мәктәпкә озаткач, без балабызны кич белән генә күрәбез. Көне буе ул бүтән кешеләрдән бит инде үзенә гыйлем исти, аларның өйрәткәне буенча яши башлый. Бит шунда аларның остазлары, укытучылары әхлакны да укытып өйрәтсәләр, ул аларга бер дә комачау итмәс иде, чөнки ничек кенә әйтмәсеннәр, сез акыллы, тәртипле, тәүфиклы булыгыз дип, барыбер фәннән дә һәм дини гыйлемне дә балага җиткерү кирәк. Чөнки тел белән әйтү бер нәрсәне үрнәген дә күрсәтергә кирәк. Мин дә шуны таласым килгән иде. Бала ишетмәскә мөмкин, әмма ләкин баланың күзләре ачык, күңел күзләре ачык. Ул күрергә тели һәм күргәч инде аның өчен өйрәтүдә кирәк булмас иде. Ул үзе дә нәтиҗә ясап, аңлый башлап, менә шушы күркәм рәвештә яшәргә омтылыр иде. Менә шулсы бар. Һәм без инфраструктура турында сөйлибез икән, әлбәттә безгә белгечләр кирәк. Менә берничә ел элек кенә без инде уйлаган идек, мөселман мәктәбе безгә кирәк. Казан шәһәрендә, шәһәрнең үзәгендә дип инде. Беләсезме, бина алырга бик кыенлыклар булмады. Безгә бинаны бирергә ышандырдылар. Балаларны мәктәпкә чакыру анда да кыенлык булмады. Балаларны алып килергә әти-әниләрнең теләге булды. Әмма ләкин без белгечләр тапмадык. Безгә бит кирәк укытучылар, аларның дөньяви гыйлеме дә булсын, педагогик яктан, һәм дини гыйлеме дә булсын. Менә шулай ике гыйлемне дә үзләштергән белгечләрне һәм әле тәҗрибәле белгечләрне табырга безгә бик авыр булды. Шуның өчен без ул эштә туктап калдык һәм инде сүз куйдык. Алдан белгечләрне әзерләргә, аннары инде шушы күркәм проектларны тормышка аштырырга. Менә шуның өчен хатын-кызлар һәр вакытта да гыйлемгә омтылырга тиешләр. Чөнки Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән хатын-кыз ул бала тудыра. Ул баланы тудыруына ул зур мәшәкать түгел. Аны менә тормышка җибәрүе бар. Тормышка без бит өйрәтеп, хәзерләп аларны олы юлга җибәрергә тиеш булабыз. Менә шунда аның тирәсендә кемнәр булыр, кемнәр белән аралашыр. Ул нинди ризык ашар, кайдан кием алыр. Без бит әниләр кайгыртабыз. Ул уйлап кайгырту гына бу әз эш. Аның өчен нидер эшләргә кирәк. Шуның өчен безгә белгечләр кирәк, табиблар кирәк, укытучылар кирәк. Һәм башка күп кенә һөнәрияләре кирәк. Шуның өчен мин уйлыйм, дөрес түгел ул кыз баланы менә дини гыйлеме бар, җитеп торыр һәм бүтән ул гыйлем алмасын, өйдә утырыр, бала карар, тәрбияләр шул гына җитәр дип, менә шундый уйлап фикерләүче ир-атларга әйтер идем, алар ялгышалар. Чөнки баланы тәрбияләр өчен анарга дөньяви гыйлем дә кирәк. Иң беренче мәктәп ул әнисе. Безгә инде мәктәптә өй эшләре бирә иделәр. Ул өй эшне әзерләгәндә дә әлбәттә аңа әнисе ярдәм итә. Әнисе ул географияны да, биологияны да белергә тиеш. Әнисе шулай ук бүтән дөньяда ни булганны да аңлатып бирергә тиеш. Менә шуңа күрә безгә гыйлемле әниләр кирәк. Димәк, хатын-кыз иң беренче чиракта ул инде укытучы буларак та, мөгаллим буларак та, тәрбияче буларак та баланың беренче әнисе бит инде бит. Һәм менә шуңа күрә без иң беренче үзебез гыйлемле булырга тиеш. Без төрле яклап гыйлемне үзләштерергә һәм әлбәттә инде мондай белгечләр нәкъ шушы хакта менә чираттагы соравымда бирәсем килә. Мәсәлән, без бит инде белем үзләштерергә балаларга юнәлеш бирәбез үзебез бит. Һәм менә мөселман хатын-кызлары, мөселман кызлары ниндирәк һөнәрләр сайласа, ул яхшы булыр дип әйтим. Монда инде минем әйтәсем килә, менә хәләлгә, харамга бүлә алабызмы без һөнәрләрне? Бу ничегрәк?
Бу мәсьәләдә, беләсез, мин әйтердем шулай, һөнәр сайлаганда, менә Аллаһ Раббыбыз тарафыннан кешегә сәләт бирелергә тиеш. Инде мин әйтсәм, ниндидер бер кыз балага син укытучы бул дип, ул һөнәрдә сәләте булмаса, ул мин әйтүнең бер нинди файдасы булмас. Инде табиб бул дисәң, ул шунда авыруларны күреп, алардан куркса, аларга ярдәм итә алмаса, сәләте булмаса, анда да файда булмас. Менә кешенең үзенең җанына якын булган һөнәр булырга тиеш. Инде шушы һөнәргә, менә шушы җаныңның омтылышы белән ул һөнәрне сайлап алып, инде үзләштерсә, менә ул файдалы шәхес булыр. Һәрбер эштә сәләт булуы кирәк. Менә күптән түгел генә мин таныштым бер ханым белән. Ул рәссам. Әлбәттә, шәригать кануннары буенча без җан ияләрен ясарга тиеш түгелбез. Ул аларны ясамый. Ул әлбәттә табигатьне, шунда менә рәсемен ясый. Ул мәчетләрне ясый. Ул шулай бик күркәм һәм файдалы әйберләрне җитештерә. Менә аның рәсеменә карыйсың да, син үзеңне шушы шәһәрдә яки шушы табигать почмагында булган дип хис итәсең. Мин аның эшләрендә шундый зур сәләт күрдем, аны бит һәрбер кеше булдыра алмый. Менә кем теләсә, аны ясый алмый. Ул бит Аллаһ Раббыбыздан килгән, менә аның өчен шундый бер мөгъҗиза сәләт. Менә мин аның белән сакланам. Сакланам, чөнки ул шундый матур итеп мәчетләрне ясагач та, без бит үзебезнең өебездә аны рамкага куеп, элеп куябыз да, күзебез төшкән саен сакланабыз. Шуңа күрә мин аны бик күркәм һөнәр иясе дип саныйм. Һәм ул эшне сайлауы да әлбәттә шәригать кануннарына китереп эшли алуы да, ул да Аллаһ Раббыбызның аңа биргән бер күркәм ярдәме. Әйе, шулайдыр, шулайдыр. Һәм менә бу ниғмәт безнең һәр адымыбызда ул бар, без аны балаларыбызда күрәбез. Әлбәттә. Әле кичә генә бер ханым сөйләде. Менә ди, миңа хатын-кызлар килде, бер төркем хатын-кызлар ди. Ул хатын инде безнең мәчеттә укытучы, мөгаллимә. Инде алар ди, менә шундый мөрәҗәгать белән килделәр. Ул хатыннар дуңгыз фермасында эшлиләр. Һәм шуңа йөрәкләре әрнеп килгән. Менә без бит бер кайчанда җәннәттә булмабыз дигәннәр. Һәм без бит мәчеткә керергә хакыбыз юк. Һәм безнең ислам динен өйрәнергә дә хакыбыз юк дип, менә шундый курку белән килгәннәр. Эшләр өчен алар әлбәттә акча эшләр өчен, гаиләләрен тәкъмин итәр өчен шушы эштә эшләргә бит мәҗбүри. Инде бу хатын әйтә, ничек инде мин аларны, миңа килгән хатыннарны мәчеттән куып чыгарга хакым бар ди. Мин аларны ачык йөз белән каршы алып, кырттым ди, чәй эчердем ди, әйтәм ди, ханымнар борчылмагыз. Әйдәгез сез әзәзләп кенә дини гыйлемне өйрәнә башлагыз. Аллаһ Раббыбызга дуга кылыгыз һәм нәтиҗәсен көтәрбез. Нәрсә дип уйлыйсыз? Бик кыска вакыт эчендә ул дуңгыз фермасын ябып куялар. Менә бит. Һәм инде бу хатыннар Аллаһның рәхмәте белән бүтән эшкә урнашырга теләкләре туа һәм бүтән эшне табырга да көч-куәтләре җитә бит. Алар менә уйлыйлар, менә дөнья менә шулай гына барырга тиеш, үзгәртеп булмый дип. Әмма ләкин безнең бар дугабыз. Шушы дуга ярдәмендә Аллаһ Раббыбыздан сорагач, ул ярдәм итә. Хәтта менә аларның уйлаганнар бит инде иң беренче бу проблеманы хәл итеп булмый дип. Әйе. Булар юкка чыккан кешеләр дип. Әмма ләкин менә алар килеп, шунда үзләренең борчуларын, проблемаларын әйтеп, Аллаһ Раббыбыз ничек аларга ярдәм иткән. Инде шуның өчен һәрбер кешенең мөмкинлеге бар бу фани дөньяда Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә ирешергә. Һәр адымыбызда, әйе бит, мөгъҗиза, һәр адымыбызда без аны бары тик күрә белергә кирәктер. Инде дәвам итсәк, менә безнең бит инде ислам хатын-кызның хокукларын кыса дигән караш бар. Бу исламнан әлбәттә якын булмаган кешеләрдә дип әйтергә кирәктер аны, һәм исламны инкар итәргә тырышучылар да. Һәм шулай ук инде анысы безнең минусыбыздыр, безнең дини гыйлемебез җитенкерәп бетми. Бу инде мин татар мөселманнар арасында дип әйтергәм. Менә аны без кире кага алабызмы бүген? Менә шундый дәлилләр китерә алабызмы? Юк, бу алай түгел дип. Беләсезме, менә ислам динен өйрәнгән саен анда иң күп дәлилләр табасың. Безнең динебездә
Аллаһ Раббыбыз тарафыннан иң күбе хукук безгә бирелгән хатын-кызларга. Куранның кайсы битен ачсаң да, кайсы аятын укысаң да, һәр берсендә без күрәбез иң беренче хатын-кызларның нинди югары дәрәҗәдә булулары хакында. Менә мин тормышның һәр мизгелендә ишетәм, безнең ирләр, иратлар, безнең әйтик, күп кенә халкыбыз әйтергә ярата, җәннәт әниләрнең аяк астында дип. Аны аңлап әйтмәүчеләр дә бар. Әмма ләкин барыбер ул сүзне һәр вакыт әйтергә тырышалар. Аны бәлки аңлап та бетерми торганнардар. Ничек инде җәннәт ниндидер бер хатынның аяк астында булсын дип. Ә бит аны уйласаң, фикерләсәң, аңларга була, син әниеңнең әгәр дә теләк, дога фатихасын алсаң, аның теләкләренә ирешсәң, әниеңә һәр вакыт хөрмәт итсәң, менә Аллаһ Раббыбыз сине ярлыкар дип. Шуңа күрә ислам дине бездә хатын-кызның хукуклары югары бәяләнгән. Инде безгә Аллаһ Раббыбыз шул кадәр мөмкинлекләр биргән, хәтта иратларны да һәр бер иратка Аллаһ Раббыбыз шундый мөмкинлек биргән. Син хатын-кызны, сиңа бирелгән хатын-кызны, хатыныңны, аны кадерләргә тиешсең, син аны тәкъмин итәргә тиешсең, син аны кайгыртырга тиешсең. Ә бүтән диннәрдә әле олай бит кисәтелмәгән, күрсәтелмәгән. Инде хәтта хатын-кыз айрылса да, айрылган вакытта да аның ире хатын-кызын, айрылган хатынын тәкъмин итәргә тиеш. Менә кайсы диндә шундый нәрсә бар? Ират аны хатын-кыз аның булмаса да, ул барыбер аны кайгыртырга тиеш. Айрылган хатынны да хәтта. Шуңа күрә инде Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән безнең динебездә бирелгән шундый күп рәхмәтлекне һәр вакытта да күреп, сизеп, һәм кулланып яшәргә генә кирәк. Инде мин монда шуны да сорыйсым килә, менә башлангыч гыйлемне, дини гыйлемне хатын-кыз үзенең иреннән алырга тиеш диелә бит. Менә дөньяви гыйлем, иреннән генә алган дөньяви гыйлем аңа җитәчәкме, әллә инде менә ничек дип әйтим, ул бит безнең балаларын да тәрбияли шулай бит, ул безнең инде кайгырта үзенең гаиләсендә, гаилә эчендә ул бит бер тотка булып тора инде хатын-кыз, һәм шулай ук инде менә аның җәмгыятьтә дә үз вазифалары бар, үз эше бар, хезмәте бар бит инде. Менә мондый хатын-кызга иреннән алган гына гыйлем җитеп бетәр дип саныйсызмы? Әгәр дә иранга гыйлем бирә алса, ул бәхетле хатын әлбәттә. Әмма ләкин бездә төрле вакыт була. Инде кияүгә чыкканчага кадәр әле безнең була кызларыбыз әйтик, мәдрәсәләрдә, төрле уку йортларында гыйлем ала. Һәм инде алар менә кияүгә чыккач та әле ул иренә дә үзе дә гыйлем җиткерә алырлыгы мөмкинлеге дә була. Безнең бит инде гаилә кору үзәгебез бар. Мөселман кешеләренә ярдәм итәбез гаилә корырга. Менә шунда бик күп кенә иратлар киләләр. Шундый тәкъдим белән: "Миңа гыйлемле кыз бирегез" ди. Шушы гыйлеме булган аркасында минем дә иманым арта барсын ди. Чөнки мин һәр вакытта да мөшәккатьле, мин эш белән мәшгуль ди. Мин инде нәрсәнедер онытып китәргә мөмкин, ул минем исемә төшерсен ди. Һәр вакытта да шундый үзеннән дә гыйлемлерәк, иманлырак хатын сорыйлар. Мин аларны аңлыйм, чөнки гаилә ул менә ике канатлы кош кебек. Ул кош ике канат белән оча ала. Икесе дә әгәр дә бер юнәлештә бер тигез оча алса. Шуңа күрә хатын-кыз әлбәттә гыйлемне кичкенәдән алырга тиеш дип уйлыйм. Инде әти-әни бирә алмаган чиракта безнең бүгенге көндә мәдрәсәләребез, мәчетләребез тирәсендә остазбикәләребез бар. Кичә генә без Балтач районында булдык, анда Җәлил хәзрәт безне чакырды һәм инде күрсәтте мәктәптә ничек әхлак дәресе укытыла. Беләсезме, ул балалар өчен әти-әниләре менә шатланып утыра. Чөнки бу балам ди, минем шул хәтле гыйлемне үзләштергәч менә мәктәп сыйныфында. Инде өйгә кайткач ди, мин анарга бер качан да кычкырмыйм ди, әрләмим ди, нидер өйрәтеп тормыйм ди. Ул үзе белә ди, үзе аңлый ди. Хәтта мин
дәшми калсам да ди, ни эштең рәтен, эшнең бар, вот нәрсә эшләргә, өйдәге эшләрне менә мәктәптә бит өйрәтәләр ди. Кайткач, син дәресләреңне хәзерлисең дә, әниеңә менә кайда кирәк, шунда ярдәм итәсең дип. Менә әхлак, менә дини кануннар. Инде шулай булгач, ул кыз бала бит өметле. Ул киләчәктә күркәм хатын булыр Алла бирсә, кайнанасына күркәм килен булыр. Балаларына үрнәк булырлык әни булыр иншалла. Былай инде үсеп җиткәч, әгәрдә мөмкинлекләр балачакта булмаса, үсеп җиткәч, әлбәттә уку йортларына барырга кирәк. Анда инде безнең тырыш остазларыбыз бар гыйлемне дә җиткерәчәкләр Аллаһның рәхмәте белән. Иренә ярдәмче булырлык хатын булса, әлбәттә мин ул иргә сакланам тормышына. Ул бәхетле ир дип саныйм. Шундый терәк булырлык, аны аңларлык, аңа ярдәм итәрлек хатын булганлыгына. Менә шундый хатын ала алса ул кеше. Инде без нәмдә гаилә темасыннан дөньяви темаларга да күчәбез бит. Минем сорыйсым килә, сезнең эш планнары турында нинди эшләр башкарылды? Гаиләгә бәйле рәвештә түгел, әмма сез бит безнең Русиядә хатын-кызлар берлегенең җитәкчесе булып торасыз, рәисе булып. Менә шул уңайдан сезнең бездә Казанда башкарылган эшләрегез турында. Без инде менә хатын-кызлар буларак бердә тыныч җанлар дип әйтә алмыйм. Һәр вакытта да ниндидер хәрәкәттә булырга кирәклеген аңлап торабыз. Инде җәй айлары булды безнең, Рамазан айыбыз булды. Рамазан айында Рәсәй күләмендә хатын-кызларыбыз ифтарлар үткәрде Аллаһның рәхмәте белән. Җыеннар үткәрделәр. Менә шуңа да бик шатланабыз, чөнки ул җыеннарга күбрәк дөньяви, әле динне белмәгән хатыннарны, шуларны чакырырга тырыштылар. Мәсәлән, Саратовта, Мордовияда, Пенза өлкәләрендә без анда булдык, күрдек. Инде андагы җыеннарда катнаштык. Беләсезме, менә әле бүгенге көндә диннең хәрефендә белмәгән, дингә бөтенләй әле икенче карашта булган кешеләр киләләр. Һәм инде алар, менә сезнең арада нинди якынлык бар ди, җаннарыгыз бер-берегезгә якын ди. Сез бер-берегезгә шундый мәрхәмәтле күзләр белән карыйсыз ди. Сез бер-берегезне яратасыз ди. Без бит шуңа мохтаҗ дип. Менә шундый сүзләр белән алар мөрәҗәгать итә. Инде дөрестән дә ислам дине кешеләрне якынайта, кешеләргә бер-берсенә мәрхәмәтле булырга өйрәтә. Шулай булгач, ул динебезне белгән кешеләр Аллаһ Раббыбызның кушканын үтәп яшәргә зур теләкләре була. Инде шулай ук безнең лагерьлар үтте. Хатын-кызларыбыз катнашты шушы лагерьларны оештыруда. Балаларның Рәсәй күләмендә, менә Саратовта үтте, Рәсәй күләмендә балаларның кызлар өчен айрым, малайлар өчен айрым лагерьлары. Һәм инде алар дөрестән дә Рәсәй күләмендә бер-берләр белән танышалар. Үз шәһәрләрендә генә түгел, аларның дуслары төрле төбәкләрдән була. Балалар өчен бу бик зур куаныч бит инде. Инде шулай безнең дизайнерларыбыз бик матур эшләп килә. Алар менә һәр вакытта да миңа хәбәр итеп торалар. Безнең инде әйттек, үзебезнең кибет ачылды дип. Чөнки без бит ислам дине дип әйтәбез. Күп кенә хатын-кызлар ул киемне кайдан алырга белмиләр. Аллаһ Раббыбыз кушкан гәүрәтне ябырга диябез, бит без ул киемне тәкъдим итәргә тиеш. Ул япкан шундый киемнәрне без аларга тәкъдим итмәсәк, алар әлбәттә ул киемне таба алмаса кимиләр. Инде дизайнерларыбыз бездә аларга тегеп кидерергә, аларның менә кыяфәтләренә нинди яулык сайларга, нинди аяк киеме сайларга тәкъдимнәрне җиткерәбез дә. Алар шул хәтле яратып мөселман киемен кияргә телиләр дә. Менә ул да зур эш дип саныйм, чөнки киңәшләрдер, аларны аңлый белү, аларга шулай ярдәм кулы сузу, әле менә ислам динен аңларга теләүче хатын-кызлар өчен диям инде. Ул да бик зур эш дип без аңлыйбыз. Әлбәттә, эш дигәннән менә нинди проблема бар, әйтик, безнең кризис, хатын-кызларның авырлыкка калалар. Менә шундый үзәкләре без эшләп килә Рәсәй күләмендә. Инде ул безнең күбрәк менә Ленинградская областларда инде. Менә шунда алар
ислам диненә күчәләр, урыс хатын-кызлары. Һәм алар бик кыенлыклар белән инде менә кыенлыкларга килеп җитәләр, аңламыйлар, ничек анда эшләргә, гаилә кабул итми, әти-әниләре аңламый бит инде. Менә без аларга ярдәм итәбез ди. Һәм инде шулай ук иреннән аерылган хатын-кызлар була. Алар күп балалы, әлбәттә. Иреннән аерылгач эшкә урнаша алмый. Балаларны бер җиргә дә урнаштыра алмый, чөнки акчасы юк, балалар бакчасына илтеп бирәгә. Шуңа күрә шул авырлыкка менә дучар булган калган хатын-кызларны да ярдәм итәргә менә безнең мөселман хатын-кызларыбыз оешмалары тырышалар. Инде шундый үзәкләр оештырып та, без дә аларга ризык та табабыз ди. Фатирга урнаштырырга менә кертеп урнаштырырга берәр ялгыз хатынны табалар да, шуңа фатирга кертеп урнаштыралар. Менә шулай кешене авырлык хәсрәте белән үзен генә калдырмыйлар. Һәр вакытта да алар янында дуслар бар, ярдәм итүчеләр бар. Һәм инде әлбәттә шулар булгач, кеше кыенлыкларны җиңелчә генә үткәрә дип, менә шундый фикердәбез инде. Иң мөһиме шулдыр. Найля ханым, рәхмәт безгә студиябызга килеп, менә сорауларга җаваплар бирүегез өчен. Әлбәттә, тапшыруыбыз кыска гына, шулай да инде байтак мәсьәләләрне ачыкладык та шикелле, тыңлаучыларыбыз өчен дә файдалы булгандыр безнең әлеге чыгышыбыз дип ышанасым килә. Һәм инде очрашулар дәвамлы булсын иде дигән теләктә минем каласым килә. Сезнең инде нәсихәтегез, теләкләрегез кыска гына. Инде хатын-кыз буларак, әлбәттә, мин инде бик теләр идем безнең әйтик, хатын-кызларыбызга, безнең арада булган яки бездән ерак яшәүче хатын-кызларыбызга һәр берсенә дә гаиләле булуны. Чөнки ялгызлык проблемасы бар ул. Инде ул проблеманы үз эченә генә алып яшәмәскә һәм үзенә парын, ярын табырга һәм шушы пар белән актык сулышына кадәр яшәргә дип. Һәм инде теләр идем, Аллаһ Раббыбыз шушы күркәм гаиләне балалар белән бүләкләсен дип. Чөнки бала ул гомернең җимеше шундый. Ул бәхет җимеше. Баласыз без берничек тә бәхетле була алмыйбыз, әни булгач та. Инде бар бездә бу фани дөньяга туган, без телибез. Теләк бар. Инде Аллаһ Раббыбыз үзе хәл итүче. Шуңа күрә күркәм балалар теләр идем, тынычлык теләр идем. Һәм инде әлбәттә мөселман халыкларыбыз арасында татулык, дуслык булуны теләр идем. Инде бер-берсеннән гайбәт табып, инде бер-берсеннән шушы кимчелекләр табып яшәмәсеннәр иде. Ул иң авыры. Инде ул көнчелек тә, әйтик, шундый хөсетлек тә бар. Шул хисләргә бирелмәсә иделәр. Һәр вакытта да һәр бер кешедән яхшылыкны гына теләп, яхшылыкны гына эзләп яшәсә иделәр. Безнең тормыш күпкә җиңеләер иде һәм дөньяда икенче төрле тагын да якты, тагын да матур булар иде. Ник бу фани дөньяны гүзәл, матур, җанлы кешеләр бизи. Һәм шулай булып калса иде. Хөрмәтле мөслимәләребез, әлеге теләкләрне, әлеге киңәшләрне сез студиябыз кунагы бөтен дөньяда инде безнең тынычлык илчесе булган Найля ханым Җиһаншинадан ишеттегез. Аның белән мин Эльвира Мутавалова аралаштым. Бүгенгә без тапшыруыбызны төгәллибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.